Яздырамы бу? Юкмы? Нурлы йөзләремне күптән төшергән юк бит инде минем, әйме? Сагынгансыздыр инде, һич шиксез. Сәлам җәмәгать, сез Шакмакчы каналында. Бүген безнең вазифабыз арт ягыбыз тумасын өчен ас ягыбызны бераз җылыту. Ягъни акыл сатмышы гына гади иттереп әйтсәң, безнең бар өебез, безнең бар подвалыбыз, безнең бар аның арасында плитә. Ул плитә беренчектә җылытылмаган. Шуңа күрә өс якны ас яктан аерып тора торган менә шул бер генә плитә безнең бөтен температураның аермасын бирә дә инде. Бу гади аңлаттым. Кыскасы җәмәгать, безнең урамда хәзер 9 градус җылы, һәм әйтергә кирәк, идәннәр бер дә җылы түгел. Без кебек салкын дип булмый, ләкин инде менә утырып торсаң, кыптырдамыйча гына утырып булмый. Буш сүз сөйләүче булмас өчен әйме хәзер алабыз пирометр, аттырып чыгабыз ягыннан өскә яктан, һәм инде аттырып чыгачак без подвал ягыннан, аша әйтер, өскә каратып, күзгә чүп кертеп, һәм инде җилкәңдәге башың белән уйласаң, аның аермасы ничаклы күбрәк, шул хәтле идәннең җылылык изоляциясе яхшырак дигән сүз. Шулай бит инде. Шулай булырга тиеш инде. Менә караячакбыз да инде хәзер. Киттек. Линолеум өсте 20:5, 20:00, 19:9, 20 шамасы. Линолеум асты 19:30. 13:2, 13:1, 13:5. Идән безнең 11:2. Шулай итеп, подвал температурасын 11 градус дип санасак, идәннеке 13 шамасы. Димәк нәрсә? Димәк менә бу 2 градус идән аша качып подвалны җылыта дигән сүз. Ә безгә аның ише югалтулар кирәкми. Ул җылылык өйдә калырга тиеш. Һәм инде иң кызыгы шунда, урам белән чагыштырсаң, подвал шулай ук 2 градуска җылырак. Кемең әйтмешли шулай туры гына килгәнме? Юктыр мөгаен. Шул сәбәпле качкан җылылыкны изолятор белән чолгап, идәндә калдыру шарт. Һәм инде бер көн мин моның ишеген җылыткан идем. Тышына. Монда безнең бер ишек, һәм монда безнең икенче ишек. Һәм менә монда аларның арасында үзенчәлекле шундый шлюз барлыкка килә. Бәлки шуның да файдасы тигәндер, белмим. Мен кыяфәтем әйме? Шын авыл гопнигы мен. Авыл стайл. Җисемемә туры килә инде кыскасы. Менә шулайрак иттереп куйсаң. Ва. Моны да җәмәгать булай калдырып булмый. Моны да һич шиксез нәрсә белән дә булса җылытырга кирәк булачак. Менә монда өсте җылыткычы тора аның. Монда аска төшеп җитмәгән. Суына һәм ул суык өскә таба менә. Һәм менә бу як диварлар безнең сап-салкын. Ләкин бусы икенче сериягә җәмәгать. Безнең хәзерге вазифа түшәмне яхшылап чистартып чыгу, рейкалар кагу һәм шуларның арасына 50 мм калынлыкта пеноплекс тезеп чыгу. Пеноплексны мөгаен күбеккә ябыштырырмын һәм төшеп китмәсен өчен шул рейкаларына кадаклап беркетеп куячакмын. Аннарысын ябышканнан соң план буенча ул рейкаларын алып, рейкаларның арасына шулай ук пеноплекс тутыру. План шундый, план беркайчан да үтәлми. Кыланып карыйк, кыланган өчен сукмыйлар. Иң элек идәнне буяуыннан чистарта башладым. Тузан кылагыма чаклы кирип тулгач, башка фикер килде. Бу юк-барны туктатырга, беркем күрмәсә дә кеше көлдермәскә һәм җитди эшкә керешергә. Плитәнең арматурасына тидермәсе өчен булачак тишекне каялым пыйсын исәпләп, берничә җирен тамгаладым. Сыздым. Тиштем. Арматурага эләкмәде. Дюпель кактым. Рейка куеп шытырдатып бордым. Шыгырдап коелып төште. Озынрак дюпельгә утырттым. Тора. Икенче ягын рейка аша тиштем. Дюпель бордым. Нык тора кебек. Калдыгын үлчәдем. Кистем. Урнаштырдым. Җылыткычны куеп буе белән сыздым. Сызыгына туры китереп, тагын бер рәт рейка куйдым. Изоляторын куеп карадым. Калдыгын үлчәдем. Кистем. Тыгып куйдым. Плитәләргә атамалар бирдем. Үз урыннарын белсеннәр, диверсиялар кирәкми. Киләсе рәтләрне дә шулай ук ниттем. Торбалы җиргә айрым игътибар биреп, кирәккән-кирәкмәгәнен кисеп ташладым. Дөресрәк кисеп булганын аңладым. Улук исәпче булуым инде күптән билгеле. Гөлдәгечә азактан проблема барлыкка килде монда. Беренчесе менә бу. Бисен бастырсаң, монда барлыкка килә. Бисен бастырсаң, монда барлыкка килә. Икенчедән менә бу. Менә монда ишек ачылмаячак, монда шәпәләп куйсаң хәзер. Демәк, җәмәгать, хәр ишекне сөннәткә утыртабыз. 2 рейка куябыз да, аннарысын инде изоляторны шәпәли башлыйбыз. Киләчәк кисем сызыгы бар иттем. Пырылдаттым. Ачтым, яптым, суккалап. 16:53. Бүтән рейкалар куелып бетте. Мондагы бүтән әйберләрне җыештырырга кирәк, чөнки менә мондагы сырачевникта бүтән шәйтеп булмый, эшләп булмый. Дөресрәге була инде, ләкин мин анда җирдә эшләргә яратмыйм.
Жөнім шыға. Шыққаш анарсын кері кіртіп болмай жайлығына. Шуңа күрә башта шес тартабыз, анарысы міне бұларын тәпәлейбіз. Қозғалып. Арқылыларны қоюны көз алладым. ЧПУ түгәллеге белән томга кырдым. Автоматик конвейер стилендә барысын да кисеп салдым. Изолятор ябыштырганчы су пышкыртып чыктым. Яман җитди чара ясап күбек сиптердем. 5 минутта 23 секунд көткәннән соң беренче плитәне бәреп керттем. Эттем, төрттем, баш белән дә булыштым. Икенчесе дә соңламады. Икенче рәт плитәләрне күңелем биреп ябыштырдым. Сыртыма килеп төшүен рәхмәт билгесе дип саныйм. Тагын ишелгәнче рейка белән иярләмәкче булдым. Бордым. Ул да мине борды. Саморезы кыска, шуңа капмады дип аклана алам. Озынрагын алып, шарасын калдырмыйча чытырдыгын чыгарып кыстым. Күбеккә батып 4нче рәт плитәләрне ябыштырдым. Үз стилемне саклап әлбәттә. Ябыштыруга шундук рейкаларын борырга кирәклеген ачыкладым. Ниһаять. Ишәк урынына ишеп, эт булып бардым. Ат кебек тоякларымны сузмасам ярый инде. Бүгенгә шулар. Җитеп торыр дип уйлыйм. Менә монда бераз калды. Һәм тегендә бер 20 см чамасы тагын тутырасы. Эшнең бер плюсы бар. Чәчем бетонланып, укладка ясалды автоматом. Калган эшне иртәгә кылдырам. Хәерле көн җәмәгать. Булсын ут. Шуртымда эшлисем килми. Балалар бакчасында кебек елап өйгә кайтып китәсем генә килә. Ләкин берәү әйтмешли, теләгем юк. Ләкин хаҗәтем бар. Монда күп калмады. Башлыйк. Булды җәмәгать, шунда туктатып торабыз. Теге бүлмәне дә ясасаң алайса күпкә китәчәк. Беренчедән әйме, икенчедән аннарысына видеода бик озын булачак. Сәбәп таптым инде мин үземә күрә. Икенче ялларда ябышачакбыз икенче бүлмәгә. Һәм инде тулысынча җылытып бетергәч, яңадан тикшереп аттырып караячакбыз әнә тегендәге пирометр белән. Җылынса җылынмаса да барыбер күрсәтеп чыгачак. Бу теге ашаганда күңел ача торган видео булса да, бер чиметек булса да бәлки файдасы да булырга тиеш. Шуның белән шулар җәмәгать. Караганыгыз өчен рәхмәт һәм киләсе очрашуларга кадәр.